Бу Рафис абыны эчен Ирак арнаганга көрө чыктым. 16 секундда тагын суд була, Чаллыда. Эчекинне суд болганы. Аны яклап чыктым. О, нәрсә эшләгән дип әйтәсез? Нәрсә өчен аны дәреслек язган өчен. Вроде без теге сүз иреклеге дигән булабыз. Үз мнениесен язган өчен кешегә төрмәгә утыртырга җыеналар. Бу аңлашылмый бу ил. Шәһәрләр дип өмет итәсезме? Юк, бу илдә фашизм көннән-көн көчәйгән саен 2003 елда Дугин язган нине үтиләр булар. Истимагы үзәкне таркату, татарларны ничек кыстыру. Шул план үтәлә. 2003 елда язылган Дугинның планын укыгыз 2003 елда. Нәкъ шул план үтәлә. Ничек итеп үтәлә ул кешеләрне утыртып? Рафис Кашапов белән Фәйзия апаларны судка бирергә, калганнарын штрафлар белән куркытырга. Рафис абый белән Фәйзия апаны куркытып булмый, калганнарын штраф белән куркытып була дип уйлап язган инде ул. Аның планы буенча. Шуны ялгыз пикетлар белән Рафис Кашаповка ярдәм итә алырбыз дип уйлыйсызмы? Хотя бы равнодушный кешеләр язгана уйлансыннар я. Бу ярдәме булмас. Нәрсәдер эшләп калырга кирәк. Качанга хәтле? Судлар биткәнчә диек мен инде. Менә бу 16 июльдәге судтан сез нәрсә көтәсез? Бер нәрсә дә яхшылык көтмим. Бу нәрсә күптән эшләнелгән инде, күптән чыгарылган ул ниләр судларында бер нидә судлар да бу. Әгәр дә Рафис Кашаповны утырта калсалар, ничә елга утыртырга мөмкин сезнеңчә? Адвокат сүзе буенча 9 елга хаклы диләр. Әгәр аны утырта калсалар, сез нәрсә эшләргә уйлыйсыз? Аны яклап пикетларга чыгабыз, башка чара юк безнең. Халыклар мөрәҗәгать итеп барадылар. Менә Звезда Поволжьеда статьялар бик әйбәт бар. Уже бөтен татар чит илдә яшәүче бөтен татарлар күтәрелеп чыккан. Нәрсә булыр? Башка халыкка җиткезү инде күбрәк. Халыкка тарату.